Хәзер мин Луиза Чебарева Азнакай районынан, Ақтөбәдән дип, былай итеп башыңна былай итеп хор бит инде. Мин беренче рядта торам. Былай итеп үзең күрсәттең, мин карап, әйтәм, тукталым, әйтәм, беренче көн бу. Шушы кызыч бу, менә беренче күрүдә үк теге вакытта. Шундый менә теге йөрәгемдә нәрсә янып киткәндер инде. Исемә төште. Хор беткәннән соң яна килмәдем мин. Шыбырт кына әле карап йөрдем. Кырдан гына якын итеп килеп танышмадым. Чөнки ул 3нче курста иде. Мин бит армияларда. Колледж курдырса, авыл школдан сырамында килгән идем. Шулай ук без Тинчуринда ниндидер концерт булганнан соң бергә трамвайда кайттык.